Естәмісіз эфирде яңалыклар чыгарылышы. Студияда Роза Хабибуллина, иңелек бүгінгі тапшыруның төп темалар хакында. Сусыз бик начар. Сибәргә дә юк, кыйнарга да юк, эшәргә дә юк. Ерыклыда яшәүчеләр сусыз интегә, ни өчен авыл халкына суны төнлә генә бирәләр? Хәбәрчебез ачыклады. Bir şeker şirili kişiye ayına 4-5 min akşa tügerge kirek üzerine dürüst dava alır için. Sotsial paketmi, әллә акчамы? 1 октябрьгә хәтлек пенсия фондында гаризалар кабул ителә. Кайсын сайларга табиблар белән Гүзәл Шихапова аралашты. 2 августта БСИ районында булган зур янгын буенча тикшерү башланды. Янгында зыян күргән ир-ат авыр хәлдә. Иске Ерыклыда суны расписание буенча гына бирәләр. Көндез шәһәр янында урнашкан авыл халкы юына да алмый, савыт сабаларында юмый. Су төн җитәр алдыннан гына бирелә. Урамда термометр 30 градустан югары. Авыл халкы ут чыгудан аеруча курка. Ни өчен Иске Ерыклыда су юк? Безнең иҗат төркеме ачыклады. Бутылок 10 набираем. Вот всяких ведры, тазики. Ничего не остается, потому что днем воды нету. Вот что-то делать, варить, готовить тоже так же. Иске Ерыклы халкы менә инде 4 ай буе суны шешәләр һәм чиләкләр белән ташый. Кич җитү белән икенче көнгә җитәрлек итеп җыеп куялар. Ә бакчаларга курарлык түгел диялар. Бәрәңге яфраклары курый башлаган. Авылда 2000ннән артык кеше яши. Шуларның яртысы сусыз калган. Мин менә монда 99 елдан бирле хәзер без монда. Торабыз 4 ел уже прописка белән торабыз. Менә быел су вообще юк. Йылдыз урамыннан менә мин, Йылдыз урамыннан, менә безнең булар бөтенесе Йылдыз урамыннан су юк. Потому что анаклар килә, су кыйнарга юк. Төнне белән җыябыз бочкаларга, төне буе җаклайбыз, анда көне буе җырыйбыз, исер кеше кебек. Менә вообще начар су белән. Без төнне йокламыйбыз. Әгәр төнне йокласак, көндез суыбыз булмый. Төнне сәгать төнге сәгать 1дән эшкә хәтле су җыеп калмасак, су калмый. Жуынырга да, чәй эчәргә дә, кул юарга да суыбыз юк. Әгәр авылда ут чыга калса, янгын сүндерүчеләргә су булмаячак ди авыл халкы. Су белән проблемалар авыл советы рәисе Алмашынгач башланган. До этого у нас был другой председатель, потому что почему-то в 12, 13, 14, 15 годах всегда вода была. Если даже воды не было, в жару, в зной, это буквально 2-3 дня. Но тем не менее мы не страдали. Түбәнрәк урнашкан урамнарда су белән проблемалар юк. Ә менә биеклектәге йортлар судан мәхрүм. Ну, всегда есть вода. Проблем не было пока. Белгечләр су кыдыручы насосның басымы начар дип белдерә. Турбаларга килгән суны түбәндә урнашкан урамнарда яшәүчеләр ала. Алар бакчаларына сулар сибеп бетергәч кенә тау башындагыларга су килә башлый. Кайберәүләр бу суны максатсыз рәвештә әрәм итү ди. Әгәр дә аскы урамнар суны экономить итеп, поливать итмәсәләр, үске урамнарда су булачак. Авыл советы рәисе проблемадан чыгу юлы турында бәян итте, әмма ул әлегә чынга ашардай түгел. Разрешаться только одним путем. Проблеманы Кама суларына тоташып кына хәл итеп була. Моның өчен Әлмәт трассасына кушылырга кирәк. Әлеге проектны гамәлгә ашырыр өчен 500 миллион сум акча кирәк. Быел Кама суларына тоташып булмаячак. Я не знаю, я уж, наверное, грешу на вас. Опять получается, что нету воды. Но если вы не справляетесь, может быть, на самом деле создать собрание, да может кого-то переизбрать? Можно. Безнең иҗат төркеме булган вакытта Иске Ерыклыда 4 айга беренче тапкыр көндез су барлыкка килде. Әмма бу очраклы хәл генә ди Ерыклыда яшәүчеләр. Авыл халкы Тукай районы җитәкчелегенә хат язган. Чаллы мэрына мөрәҗәгать итәр өчен дә имзалар җыя башлаганнар. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Дөнья уңайлыклары арткан сайын Тукай районында газсыз һәм сусыз өйләр саны да арта бара. Бүген төп проблема Куады һәм Яңа Мусабай авылларында. Безнең иҗат төркеме Мусабай халкы белән узган атнада гына очрашты. Биредә 200дән артык йорт, шуларның 30-ында замана уңайлыклары юк. Бу авылның яңа йортлар төзелә торган ягында. Бүген Тукай районының капиталь төзелеш хезмәте оешмасы директоры аңлатма бирде. Аның белдерүенчә, Мусабай халкы киләсе елга суны краннарыннан агызырга мөмкин. Оешма проект төзегән, хәзер тендерда катнашырга җыена.
Если мы в этом году экспертизу получаем, она уже все на экспертизе лежит, просто сейчас надо... Быйыл экспертиза нәтиҗәләре әзер булырга тиеш. Экспертлар керткән төзәтмәләр буенча хаталарны төзәтәсе була. 2017 елда чиста су программасында катнашырга телибез. Әмма бу су 2нче елга ук керәчәк дигән сүз түгел. Проектка заказ биргән торак пунктлар саны күп. Без газ кертү фонды аша проектка заказ бирдек. Әмма зәңгәр ягулыкка килгәндә хәл тагын да катлаулырак. Газ кертү буенча проект 2009 елда ук әзер булган. Авыл халкын тулысынча газ белән тәэмин итәр өчен ресурслары җитми. Киләсе елга Түбән Кама сәнәгать зонасы йөкләнешен киметер өчен яңа үзел төзүчеләр генә проблеманы хәл итеп булачак. Мне ответ дали, что нет технической возможности, потому что загружен вот это... Миңа техник мөмкинлекләр юк дип җавап бирделәр, чөнки Түбән Кама сәнәгать үзелендә йөкләнеш көчле, газ шуңа җитми. Шул сәбәпле без газ үткәргеч трубалар урнаштыра алмыйбыз. Бер-ике йортка индивидуаль рәвештә газ кертеп була, ә менә күпләп газ бирергә мөмкинлек юк. Төзелеш базасында зур янгын чыгу очрагы буенча прокурор тикшерүе башланды. Әлеге хәл 2 августта Старосармановская урамында Декин җаваплылыгы шикле җәмгыять склады территориясендә була. Яну мәйданы 80 квадрат метрны тәшкил итте. Зыян күрүче бер ират бар. Ул 2-3 дәрәҗәдәге пешү җәрәхәтләре алган. Бүгенге көндә ул бик авыр хәлдә ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсендә ята. Декин җаваплылыгы шикле җәмгыятьнең әлеге хәлгә катнашы барлыгы һәм зыян күргән иратның шунда эшләгәнлеге ачыкланса, уешма җинаять җаваплылыгына тартылачак. Прокуратура города проведена проверка по данному факту. Шәһәр прокуратурасы әлеге факт буенча тикшерү үткәрде. Аның нәтиҗәләре нигезендә барлык материаллар Чаллының тикшерү бүлегенә җибәрелде. Белгечләр кеше сәламәтлегенә зур зыян салу һәм хезмәт саклау куркынычсызлыгы хукукларын бозу кодексы нигезендә җинаять эшен кузгату-кузгатмау соравын хәл итәчәк. Электр үткәргече өзелгәнме, әллә уеннан уймак чыкканмы? Тукай районы Бәткә авылында чыккан янгын сәбәпләрен белгечләр тикшерә. Коткаручыларга башта сарайлар яна дигән хәбәр килә, соңрак гаражлар януы ачыклана. Биредә яшәүчеләр аларны шәхси әйберләрен саклау өчен кулланган. Бер генә янгын сүндерү расчеты утны җиңә алмый. Ярдәмгә тагын берничә янгын сүндерү машинасы килә. 11 минут эчендә янгынны сүндерәләр. Зыян күрүчеләр юк. Шаһитлар игътибарын җирдә аунап яткан электр үткәргече итә. Әйтүләренчә, ут нәкъ менә чыбык өзелү аркасында килеп чыккан. Төгәл сәбәпләрен тикшерү ачыклаячак. Погорели, значит, 4 хозблока. Вот. 4 гараж янды, берсе тулысынча, калганнары өлешчә. Аларда машиналар булмаган. Хәзер янгын чыгуның сәбәпләре ачыклана. Социаль пакет әллә акчамы? Федераль ташламаларга ия гражданнарга сайлау өчен 2 ай вакыт калып бара. 1 октябрьгә кадәр пенсия фонды идарәсендә гаризалар кабул ителә. Ташламадан баш тартканчы табиблар фикеренә колак салырга киңәш итә белгечләр. Сәгыйдә Батыршина беренче группа инвалид 17 ел дәвамында ул социаль пакетны сайлый. Аның бәясе ел сайын индексацияләнә. Узган елда 995 сумны тәшкил итте. Бу пакетка дарулар белән тәэмин итү, юл бәяләре, санатор курорт дәвалануы керә. Пакеттан не отказывалась никогда. Бер кайчанда пакеттан баш тартмыйм, дарулар бирәләр, дидаксин бирәләр, ә булай бәяләре кыйммәт, берсе генә 500 сум тора. Табиблар карар кабул итәр алдыннан белгечләр белән киңәшләшергә кирәк ди, чөнки фикерне ел дәвамында үзгәртергә ярамый. Ә менә социаль хезмәтләр урынына акча алган кешеләргә даруларны ел дәвамында үз хисапларына алырга туры килә. Bütün социаль пакеттан отказ биргән кешеләргә барып, заявлениеларын язып, 17 елдан яңадан даруга күчсәләр бик әйбәт булыр иде. Ул аларның сәламәтлеге өчен бик кирәк. Дарулар бик кыйммәт торалар. Инсулинны гына алган вакытта бер шикәр ширле кешегә аена 4-5 мең акча түгәргә кирәк. Үзенә дөрес дәва алыр өчен. Ел дәвамында авыру көчәерергә мөмкин. Бу очракта дарулар да күбрәк кирәк булачак. Шуңа күрә яхшылап уйларга киңәш итә белгечләр. Гаризаларны 1 октябрьгә кадәр пенсия фондына тапшырырга кирәк. Социаль пакет алучылар фикерен үзгәртми икән, пенсия фондына килеп йөрү таләп ителми. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. КамАЗ футболчылары үзләренең кырында Чиләбе командасын кабул итте. Әлеге очрашу профессиональ футбол лигасының Россия беренчелегенең 3нче туры. Уен кичә кич узды, яңгыр булуга да карамастан стадионга халык күп җыелды. Әмма КамАЗ командасына җанатарларның көч биреп торулары гына җитмәде. Уенның 1нче минутларында ук Чиләбе уенчылары безнең команда капкасы яныннан китмәде. 9нчы минутта беренче гол керттеләр. Нәтиҗәдә КамАЗ футбол командасы 2-1 исәбе белән җиңелде. Якын
арада ике команда арасында Чаллы стадионында тагын бер уен булачак. За сколько? 12 дней поставить игру невозможно, поэтому... Уенга 12 көн эчендә генә әзерләнеп булмый, шуңа күрә барысы да без теләгәнчә бармый. Туп безнең капкадан ерак китә алмый, бу исә көндәшләр өчен яхшы мөмкинлек. Димәк, без үзебез үк Чиләбе командасына ярдәм иттек. Бүгенге менә шулар, сез дә спорт белән шөгыльләнергә онытмагыз, сау булыгыз.